Әгәр сез минем тавышты гына ишетеп түгел, инде минем үземне дә күрәсез икән, димәк, эфирда уймак тапшыру һәм аның алып баручысы мин Фириза. Тапшыруны башлыйбыз, киттек. Димәк, без сезнең белән бүген беренче сезонның финалына нәтиҗә ясаячакбыз. Ничек булды соң ул безнең финал? Әйдәгез тәфсилләбрәк сөйләшик. Безнең финалга 2 команда узды. Дистәләгән кешеләр арасыннан әлеге бәхеткә ирешкән кешеләр кемнәр соң? Әйдәгез әле бергәләп карап китик. Әйдәгез сезнең белән танышып китик. Сезнең командагызның исеме ничек? Батырлар. Батырлар. Аха. Ә сезнең исемегез ничек? Зеланд. Ни өчен Зеланд исеме? Чөнки Зеланд ул безнең IT лицейның символы. Сезнең исемегез? Шаян балалар. Шаян балалар. Бик таныш исем. Сез аны сизәсезме? Ни өчен Шаян балалар? Чөнки без кыю, җитте, сунган һәм сезнең каналыгызны яратып карыйбыз һәм уйнарга яратабыз. Аңлашылды. Менә көндәш команданың исеме ничек икән? Күбәләкләр. Күбәләкләр? Ни өчен күбәләкләр? Чөнки без матур кызлар һәм күбәләк кебек. Шасыз. Аңлашылды. Һәм бүгенге тапшырда безнең катнашачак Комета. һәм Шаян балалар. Бишиләр. Зеланд. Шаян балалар. Ә сезнеке? Татар егетләр. Кызларның команда исеме? Нур. Ә егетләр? Зеланд. Шаян балалар. Ә сезнең? Татар сандугачлары. Алар бит монда менә беренче тапкыр гына катнашмыйлар. Алар инде күпме тапкыр катнаштылар, күпме командаларны җиңдиләр. Нинди генә уеннарда уйнамадылар. Нинди генә кызыклы хәлләргә дә очрамадылар. Әлеге безнең егетләребез, кызларыбыз. Кемнәр соң алар? Сезнең команда исеме? Шаян балалар. Нәкъ шулай. Ә сезнеке? Зеланд. Әлеге 2 команданың исемен истә калдырыгыз. Чөнки алар безнең тарихка инде кереп калганнар. Ә хәзер сезнең белән әлеге 2 команда турында сөйләшәсем килә. Каршы түгелме? Юк икән, башлыйбыз. Беренче булып Шаян балалардан башлыйк. Аларның командаларының исемнәрен беренче тапкыр ишеткәчтен, безнең Шаян ТВ каналының исемен кулланып, алар финалга үтәргә телиләр дип уйладым. Туктале, чынлап та? Сез безнең финалга узасыз. Шаян балалар бик күп командаларга каршы көрәште һәм әлбәттә аларны җиңеп килде. Нинди уеннарда катнаштысың безнең Шаян балаларыбыз? Афәрин Альмира, инде ул безнең 2 тапкыр инде безнең түгәрәгебезгә тигезде. Афәрин. Менә монсында тигезер микән? Карыйк әле. Көндәш команда инде тында алырга куркып тора. Афәрин, тагы ничә тапкыр атасы калды аңа? 3 тапкыр түгел инде. Нәкъ шулай, 2 тапкыр атасы. Альмира без инде безнең 6 мөмкинчелектән ничә тапкыр эләкте? 4 тапкыр эләктерде, берсен инде читкә җибәрде. Хәзер аның соңгы мөмкинчелеге. Афәрин Альмира, кил безнең яныбызга, Афәрин. Ранел. Афәрин. Туктап торсак та була. Дания без туктамыйды. Безнең тагын берне кертеп карыйсым килә ди. Әйдәгез кертеп карыйк тагын берне. Ләкин булмады. Дания булды, җитте. Туктыйбыз. Без Ранелнең бер атлы капкага тупны керткән карап тора алмыйбыз. Афәрин. Хоп, вакытны туктаттым. Афәрин. Вакытны туктаттым. Ә хәзер шундый ук тәртиптә Зеланд командасы турында да сөйләшик. Беренче тапкыр мин аларның үзләренең Кубик Рубик проектын тәкъдим иткәндә күреп алдым. Аларның шундый шук икәнлекләрен күреп, мин аларны уймак тапшыруына чакырдым. Зеланд командасы да Шаян балалар төсле үк бик күп сынаулар узды. Мирсәет үзенә шундый кызык стратегия уйлап тапты, ул безнең берәүзне арттан чыкмакчы була. Ох, Рөстәм ничекләр ярдәм итә, аны җирне алып кына куя. Ох. Әйдә. Көндәш команда бик яхшылап карап торалар, әгәр тисә.
Adashmasam ham men vaqtni to'xtatam. Aferin. Әлгі o'yinda bizning Zeland komandasi jengdi. Qaysi qildi? Ayyi, beranma tezroq. Yigir. Qaysi qildi? Ayyi, yigir iska. Bo'ldi. Aferin. Bir ko'ch ketdi, vaqtni qo'shdim. Aytirga yaramay yigitlar. Bo'ldi. Vaqtni to'xtatib qo'ydim. Kamil, necha barmoqni ko'rasan? Bir narsa ko'rmayman deydi. Sizning rostami biz qilana endi. Bizning Kamilaning ortda ekanini ko'rib oldi. Dada. Her vaqtda o'sha topshiriqlar tashirganda yigitlarimiz, qizlarimiz yolg'ishalar. Nega uchun so'ng? Chunki hali ular bolalar. Mana finalga o'tgan bizning bolalarimiz qachon ham nechik yolg'ishqanlarsin? Ketdik qaraymiz. Shoyan bolalar, sizning de qo'llar bilan shabaklarga tegish bo'lasiz. Ko'rmaydi, u necha ekanini bek yaxshi deb baylangan. Siz bizning tansulga yordam eta olasiz. Masalan, o'ng'aroq, so'lg'aroq deb. Biz bo'ldik. Подождите, комар кусается. Amina siz ko'pdan tanishma bir-biringiz bilan? Iya. 5 yil. Yo'q. 10 yil. 10 yil. 7 mi 10 mi? 10. Sadikdan уже. Iya. Sadikdan. Demak, bolalar bog'chasidan berlindi. Tanishsiz. Iya. Mana ko'rasizmi, bizning komandalarimizni eshik o'z ishlarida deb aytganda nechikalar do'st totdi, bir-birine yordam etishlar. Hali vaqting bor, yigir. Yig'lan shekilli mana shu turib o'rab berishga kerak bo'lashaq. Hozirmisiz? Kim birinchi boshlaydi? Shoyan. Shoyan bolalarimiz Zelandmi? Aydagiz sanomosh osha bilamiz kim bizning boshlayashaq. Qo'llarni mana bunday turib, yot qirib qo'yamiz. Yot qirib qo'ydi. Qo'llarni almashtirib, narsa qildi. To'xtab tur. Boshlagancha qo'llarni yot qirib qo'yamiz. Shugala samat rahatlanib bir kina o'tir. Aha, qo'l oyoqlarni motor deb jeb o'tir. Chunki hozir biz bir necha sekunddan uymoq topshiruvini Rahmat. Bir, ikki, uch. Bizning uymoq topshiruvining birinchi sezonning jenguvchilari olda bo'lsa, bunga bizning birinchi sezonning jenguvchilari olda bo'lsa, Zeland komandasi. Biz qatnashuvchilarni 3 turda sinadik, lekin bizning finalni bek yengil etasiz keldi. Chunki qatnashuvchilarimizning yoshlari ozgina ayrilaydi. Ongada qaramasdan o'yinlarimiz sport bilan beylaydi. Rustam, ayda. Avdiya, senga ko'sh beralar. Ayda Rustam. Vaqtni to'xtatdim. Tezroq, Ranel, tezroq. Ranel, tezroq. Ayda. Ranel, ayda. Tezroq, Ranel. Ayda. Ranel, tezroq, ayda. Tezroq, Ranel. Ayda. Ozgina qoldi. Ayda. Все проиграл.
болды. Шеғайда, кел мұнда менің янға береге. Бірді қойғырма. Рүстем, кел мұнда менің яныма. Шулай тұрып. Ох. Кел айда, отыр. Ауыртты ма қолаң? Міне шулай тұрып сұғайында біздің шаян балаларыбыз яқын қара қайды. Яқын қара келігіз. Әзір мүсіз? Айдагыз. Күнгі түймес. Аққаш. Салды. Нешені салды? Бір. Демек біздің екі гына қатнашушы қалды. Екі егітіміз Салмат һәм Рамнел. Әйдәгіз, кім бірінші башлай? Кімге тигәнді соңғы тапқыр? Демек сен башлайсың. Сеңа тие язғанды қол. Әйдә Самат, башла. Ақыш. Йомырқа. Салды. Бәзі. Нешені салды? Екі. Болды. Менә шулай финалға да келіп жетті. Қатнашучыларыбыз біздің биремнәрне нешік үтәп шыққаннарын сіз біздің алдағы атнада шыққан тапшыруына қарап біле аласыз. Нешік һәм қайдан қарара? Әлбәттә инде біздің сайтыбыз аша қарагыз. Җиңүчеләребез инде бүләкләрен алдылар. Менә шушындый матур алтын кубок һәм нәрсә? Берничә секундтан беләчәкбез. Карыйбыз. Сәлам, дуслар. Сәлам. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Һәм бүген бездә бик шәп кунаклар. Уймак тапшыруының җиңүчеләре. Сәлам. Җиңүчеләре дип әйткәндә инде шунысын да әйтеп китәргә кирәк. Әле егетләр безнең уймак тапшыруының беренче сезонының җиңүчеләре. Әйдәгез алар белән танышып та китик. Нинди команда? Зеланд! Котлыйбыз сезне, егетләр. Сез ничек командаға йыштыгыз? Biz IT лицейдан безгә лицейга шундый тәкъдим килде. Без менә бу тапшыруда катнаштырабыз дип. Һәм менә без сыйныфтан 3 спорт яратучы кешеләрне алдык та катнаштык монда. Менә 40-тан артык команда катнашкан. Сез ничек җиңә алдыгыз? Безгә әзгенә авыр булган, чөнки бик күп командалар булды. Менә команда буларак сез шин команда. Тормышта да сез дуслармы? Әйе, тормышта без дус, чөнки без шәйләп кенә спорт белән шөгыльләнәбез, йөгерәбез, һәм уга да вакыт бар. Безнең проектыбыз бар, һәм шуның өчен җиңү бик җиңел булган иде. Дуслар, сезгә нинди бүләкләр бирделәр ул? Безгә кубок бирделәр һәм сәгатьләр. Инде иң кыйммәтле бүләк дип әйтсәк тә ул да булса кубок, безнең алтын кубогыбыз. Һәм дә инде аларга шушындый спорт белән бәйле булгачтын, бүләкләр дә спорт белән бәйле булырга тиеш дип була. Безнең командабыз аларга фитнес браслетлар бүләк иттеләр. Дуслар, мин сезне чын күңелдән җиңүегез белән котлыйм. Сез чын команда икәнлеге күренеп тора. Әйе, сез 40-тан артык команданы җиңеп чыккансыз һәм бу бик көчле минемчә. Шулай итеп уймак тапшыруы ахырына да якынлашты. Бик җиңел һәм дә инде тиз генә финалга нәтиҗә дә ясадык. Мин сезнең белән киләсе атнага кадәр дип сау булашам. Нәкъ шушы вакытта, нәкъ шушы җирдә күрешкәнчегә кадәр. Пока.